إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле нигъмәтләрен белән безне сөендереп торган, шушы галәмнәрнең тәрбиячесе, идарәчесе булган Аллаһы Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле. Һәм түребездән чыккан салат шәрифләр дә шушы хак динне безгә алып килгән, җәннәт юлын безгә аңлатып, күрсәтеп, бәян кылып калдырган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең рухына, аның әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән атнаның иң хәерле көненә Аллаһны зикер итәргә, Аллаһка гыйбадәт кылырга, вәгазьләнергә дип Аллаһ йортына җыелдык. Һәм шунда да Аллаһ Тәгаләнең иң беренче кушкан әмере тәкъвалыкка үземне, аннан соң сезне чакырам. Чөнки тәкъва кеше генә җәннәтле булачак. Аллаһы Тәгаләдән куркып, гөнаһлардан тыелып, Аллаһы Тәгаләне ярат, яратып һәм җәннәтен өмет итеп, изгелек кылучы гына Аллаһның рәхмәтендә булып, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхет-сәгадәткә ирешәчәк. Бүгенге җомга вәгазен Аллаһы Тәгалә Коръәндә һәм Пәйгамбәр саллаллаһу бер күп кенә хәдисләрендә саклавы турында сөйләп китәсе килә. Менә Аллаһ субхана ва тәгалә саклагыз ди. Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләрендә шушы әмерләрен сакларга куша. Менә Аллаһы Тәгалә нәрсәне сакларга кушты, Шуның турында хәзер без сезгә аңлатып китербез. Күп кенә аятләргә караса, Алла Субхану ва Тааля саклагыз намазларыгызны ди. Саклагыз биргән вәгъдәләрегезне ди. Саклагыз җенси әгъзаларыгызны ди. Саклагыз мин кушкан әмерләрне ди. Һәм менә шушыны саклаганнан соң нәрсә була, нәрсә көтә безне, шуның турында безгә Пәйгамбәр саллаллаху хәдисләрендә хәбәр итте. Шуның турында инде бүген сөйләшербез. Менә шушы вәгазьгә керешкәнче без беләбез. Без менә иң яраткан кадерле нәрсәләребезне һәр вакытта да саклыйбыз, шулай бит? Безгә иң кадерле булган балаларыбыз. Балаларыбызны һәр вакытта да без саклыйбыз. Шулай бит. Имгәнүдән, бәрелүдән, теләсә нәрсә аша бирсәләр, агуланмасын, юып ашасын дибез. Егылулардан. Ни өчен? Чөнки алар безгә бик кадерле. Яратканга күрә без аны саклыйбыз. Яратсак та, Ә, без аларны бик каты яратканга күрә, алар эшләргә яратмаган әйберне дә без аларга эшләргә кушабыз. Шулай бит. Күп бала укырга яратмый, мәсәлән, бәрібер укытабыз аларны. Эшләргә яратмый, шулай бит, бигрәк тә бүгенге көндә бәрібер мәҗбүриләп эшләтәбез. Ни өчен? Шушы яратмаган әйберне дә эшләп, ул кеше булып үсә, шулай бит. Ул кешелеклек сыйфатларына ия була. Чөнки кайбер яратмаган әйберне дә эшләтергә кирәк, камил кешегә әверелсен өчен, бу җәмгыятьтә үз урынын тапсын өчен. Менә шуңа да Аллаһы Тәгалә кайбер нәрсәне без эшләргә яратмасак та, безгә кайбер әмерләрне үтәргә кушты. Без кайбер әйбердән тыеласы килмәсәк тә, Аллаһ Тәгалә тыелырга кушты. Һәм чикләр билгеләде. Аллаһ менә бит инде төрле илнең чикләре бар, границалары бар, шулай бит? Россиянең үз чиге бар, Белоруссиянең үз чиге бар, Казахстанның үз чиге бар. Башка илләрнең дә, Франция булсынмы, Испания булсын, чиге бар, граница бар. Һәм ил белән ил арасына кайбер илләргә болай гына рөхсәтсез виза алмыйча керергә ярамый. Шулай бит, ул чикне уздың икән, сине җәзага тартачаклар. Шулай бит, я төрмәгә утырталар, я бик зур штраф куялар. Һәм менә Аллаһы Тәгаләнең дә шушы чикләре бар. Һәм кем шул чикләрне инде чыга икән, Аллаһ рөхсәт итмәде, ул бәребер аны узды. Шулай бит, Аллаһның чиген бозды һәм Аллаһ та шуңа җәзага тарта. Карап китербез, менә нәрсәне сакларга кирәк, нәрсә ул чикләр? Иң беренче сакларга кирәк Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен. Аллаһы Тәгаләгә итагать итүне. Аллаһы Тәгалә әмерләр кушты безгә. Менә шуны үтәгез. Көненә биш вакыт намаз уку, шулай бит? Кайбер кешегә ул авыр. Эше бар, тәмне татлы йокысыннан уянасы бар. Авырмы? Авыр. Но авыр булмаса да, күңелгә кайбер кешегә бик шәп бетмәсә дә, без аны үтәргә тиешбез. Без аны сакларга тиешбез. Чөнки менә хәзер бик күп аятлар, без аның берничәсен генә, бик күп хәдисләр килә. Шушы намазны саклау буенча, шушы кайбер әмерләргә мисалларны алып китербез. Һәм Коръәндә әйтә, менә җәннәткә керүчеләрне сыйфатлаганда Аллаһы Тәгалә әйтә, шушы чикләрне саклаучылар җәннәттә булды ди. Нәрсә ди Аллаһ Субхану Тәгалә Каф сүрәсенең 32-33 аятында әйтә: "Һаза ма туадуна ликулли аввабин хафиз, ман хашия рахмана бил гайби ва җа бикальбин муниб" ди. Җәннәткә керүче э, фәрештәләр җәннәткә керүче бәндәләргә, кешеләргә әйтерләр ди. Менә шушы инде сезгә вәгъдә ителгән җәннәт. Кемнәргә ул ди? Ул һәрбер тәүбә итеп, ягъни хатасын аңлап, тәүбәгә килеп, гөнаһ кылудан туктап, аның билгеләгән чикләрен саклаучыга ди. Чикләрен саклаучыга. Аллаһы Тәгалә чикләр куйдык диде, шулай бит? Шик, зина, хыянәт, риба, ялган, золымлык, караклык, шик. Шушы шикне үттең икән, рөхсәтсез кердең икән шушы якка, гөнаһ ягына, Аллаһ җәзага тарта инде. Һәм монда да җәннәткә ди керәчәкләр ди, шушы шикләрне саклаучыларга, шушы шикне узмаучыларга ди. Һәм менә Коръәндә дә карасак, Бакара сүрәсенең менә 238 аятында Хафизу аля салавати ва салатил уста ди, саклагыз ди. Аллаһы Тәгалә кушкан әмерне сакларга куша. Нәрсәне? Хафизу аля салавати. Намазларыгызны саклагыз ди. Аллаһы Тәгалә сакларга куша, Аллаһ каршында иң сөекле, иң яраткан, иң олы диннең терәге булган намазны. Саклагыз ди. Саклау дигән сүз ничек, ничек намазны сакларга? Үз вакытында тиешле рәвештә җиренә җиткереп, хушыклык белән уйланып укылган намаз менә сакланган намаз. Ягъни вакытында. Һәм бигрәк тә васалатул уста, бигрәк тә саклагыз ди уртанчы уртада булган намазны ди. Алимнар әйтте икенде намазын. Ни өчен Аллаһы Тәгалә басым ясады, бигрәк тә саклагыз урта намазны, икенде намазын диде. Чөнки беләбез, иртәнге, мәсәлән, ястү, гадәттә бу вакытта кеше өйдә була. Берни авырлыгы юк, торып тәһарәт алып өйдә намаз укырга. Өйлә намазы шулай ук обедка туры килә. Гадәттә 12-дән бер обед вакыты. Шулай бит? Обед э, война война, обед по расписанию дип тә әйтәләр ич әле. Ашаудан бит инде без үзебезне калдыра алмыйбыз, барыбер обедка туктыйсың. Һәм өйлә дә шушы обед вакытында анда кеше шулай ук намазын укый. Ә менә иң авыры икенде намазы. Ни өчен? Сами эшнең кызган вакыты. Шулай бит. Икедә була ул, өчтә була ул, дүрттә була ул. Сами эш вакытында. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бигрәк тә шушы икенде намазына игътибарлы булыгыз ди, бигрәк тә вакытын чыгармыйча вакытында укыгыз ди, иртәнге намазны ди. Валлазина хум аля салатихим юхафизун. Маариж сүрәсенең 34 нче аятында Аллаһ субхану ва тааля мөмин мусульманнарны тасвирлаганда кемнәр алар дигәндә, алар ди намазларын саклаучылар ди. Менә чын хакыйкый мөмин мусульман намазын саклый. Төгәл вакытында укып бара. Менә эшкә дә бит без теләгән вакытта бара алмыйбыз. Шулай бит, куелган вакыт буенча гына без эшкә килергә тиешбез. Һәм намазда шулай ук төгәл үз куелган вакытында эшләнергә тиеш. 8-гә эшкә килергә дигән икән, син бит инде йокы туйгач килә алмыйсың. Килә аласың, но сине эштән куып чыгаралар, шулай бит? Һәм Аллаһ Тәгаләгә дә безгә кирәк төгәл куелган вакытта укылган намазлар. Һәм карагыз, э, һәм хәдисләргә менә Абу да, э, Муснад Имам Ахмад җыентында килә торган хәдистә тагын саклау турында Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә: "Ман хафаза" ди, кем сакласа ди. Нәрсәне сакласа? Намазын ди. Кем намазын саклый икән, ягъни зыян китермичә намазына, вакытын чыгармыйча, камил рәвештә тәһарәтен алып, хошыклык белән уйланып, фикерләп, нәрсә була бу кешегә ди? Ләһу нуран ва бурханан ва наҗата лияумал кыяма. Бу кешегә ди кыямәт көне нур булачак, яктылык булачак. Һәм бурһан, дәлил булачак. Нәрсәгә дәлил? Аның иманына. Менә бүгенге көндә бит инде кеше күп сөйләшә, шулай бит. Бүгенге көндә инде сүзгә игътибар итмиләр. Бүгенге көндә кешенең гамәленә карыйлар. Яхшы эшче, яхшы каменщик, яхшы механик анда, яхшы бухгалтер дип мактана икән, мин шундый яхшы специалист, сүзенә игътибар да итмиләр. Эшенә карыйлар. Ничек эшли ул? Сыйфатлы эшлиме? Әйткән сүзендә торамы? Эшеңә карап бәя бирәләр, шулай бит? Һәм безнең динебездә дә бәя бирелә торган әйбер ул да намаз. Намаз укыйсың икән, дип синең бу мусульманлыгына, диндарлыгына бурһан, дәлил булып тора. Һәм кыямәт көнендә дә ди, бу кешенең дәлиле булачак ди, ул хакыйкый мусульманлыгына ди. Вә наҗатал яумал кыяма һәм кыямәт көнендә ди, ул котылачак ди. Ул уңышка ирешәчәк ди Аллаһның азабыннан ди. Вәләм мән ләм юхафиз кем инде ди намазларын сакламый ди, укымый, вакытын чыгара, җыеп укый, ул вакытта ди ләм якун ләһу нурун ва ла бурхан ва ла наҗатун ва хашира яумал кыяма фиръаун ва һаман ва карун ва аби бну хальф ди. Ә кем инде намазын сакламый ди, кыямәт көнендә нур, яктылык та булмас ди. Дәлил дә булмас ди, һәм котылу да булмас ди. Һәм ул кыямәт көнендә фиръауннар белән, ата атеистлар белән, Карун белән бергә булыр ди. Һәм менә шушы саклауга килгәндә, Пәйгамбер саллаллаху шулай ук әйтте, намазның ачкычы ул да булса тәһарәт. Шулай бит. Ла юхафизу аля вуду илля муъмин ди. Бары тик чын мөмин мусульман гына ди, тәһарәтен һәр вакытта да саклап йөрер ди. Саклар ди. Нәрсә дигән сүз? Без беләбез, тәһарәтле килеш йөрү иң хәерле гамәл. Әмма ул бик авыр. Шуңа да саклар ди, һәр вакытта тәһарәтле йөрергә тырышыр ди чын мөмин мусульман гына. Һәм менә шушы тәһарәтле килеш йөрү дә һәр вакытта ул безне сихердән, бозымнан, күз тиюләрдән, башка төрле шундый чирләрдән саклый. Һәм нәрсә ди? Вахфазу айманукум. Саклагыз ди вәгъдәләрегезне, биргән антларыгызны ди. Аллаһ Тәгалә шулай ук сакларга куша нәрсәләреңне. Ант әйттең икән, шуны, шуны валлаһи Аллаһ белән ант итәм, эшлим. Вәгъдә бирәм. Сакларга тиешсең шушы вәгъдәңне, шушы антыңны. Эшли алмыйсың икән, гафу үтенеп булдыра алмыйм дип син аңлатырга тиешсең. Һәм Пәйгамбер саллаллаху шулай ук саклау турында без сәламәтлегебезне тән әгъзаларында саклау турында э, Муснад имам Әхмәд җыентында килә торган хәдистә әйтте, истихя мин Аллаһ хаккал хая ан тахфаза рәса ва ман вага вал батна ва ма хава ди. Аллаһтан хакыйкый оялу ди, ул ди тән әгъзаларын ди, башны ди, төрле начар уй-фикерләрдән саклау һәм эшне төрле харам ризыктан саклау ди. Чөнки без сакларга тиешбез. Менә күңелдә э, төрле уй-фикерләр керә бит әле, шулай бит. Так, монда бер кеше дә карамый, моны урласаң була икән, шулай бит. Так, монда хәйләләп каядыр, аферага барып моны алдалап алып була икән. Башка төрле җәбер золым кылып була икән, уй-фикерләр була, була бит, шулай бит. Ә хәдистә әйтә, мондый начар уй-фикерләрдән ди, гөнаһлы фикерләрдән сакла ди, үзеңнең башыңны ди, миеңне ди. Һәм эшеңне сакла ди, харам ризыклардан. Аллаһы Тәгалә тыйган, дуңгыз ите булсынмы, үләксә ите булсынмы, ерткыч хайваннар ите булсынмы, хәмердән, шулай бит, градуслы эчемлекләрдән. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай Исра сүрәсендә әйтә: "Инна сам'a вал басар вал фуада куллу улайка кана анху мас'ула" ди. Белегез ди, сезнең ди, шушы башта булган күзегез дә ди, колагыгыз да ди, күкрәктә булган йөрәгегез өчен дә ди, җавап тотачаксыз ди. Саклагыз ди күзләрегезне хәрамга караудан. Колакларыгызны саклагыз ди, гайбәттән, буш сүздән, теләсә нинди сүз тыңлаудан ди. Саклагыз ди, чөнки алар ди җавапка тартылачак ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Хаким җыентында килә торган хәдистә, Мән хафиза ма бәйнә лихьяйһи ва риҗләйһи дахаля җәннә. Кем ди саклый икән ди ике ияк арасында булган әгъзаны һәм ике аяк арасында булган әгъзаны. То есть телне гайбәттән, сүгенүдән, алдалаудан, кеше рәнҗетүдән һәм башка төрле тел белән кылына торган гөнаһлар. Һәм ике аяк арасында булган җенси әгъзаны. Зинадан, хыянәттән, башка төрле фәхешлектән. Мин аңа ди җәннәтне гарантиялыйм ди. Сакларга куша. Нәрсәдән? Гөнаһлардан. Димәк, аңладык. Әмерләрен сакларга кирәк, үз вакытында төгәл итеп җиренә җиткереп үтергә һәм гөнаһлардан сакланырга кирәк. Ярар, сорау туа. Ә нәрсә буласың сакласам? Шулай бит, без бит инде берәр эш кушсаң, сорарга яратабыз. И чо, шуннан нәрсә? Шулай бит, күпме түлисең, шуннан нәрсә була дип. Шушы чикләрне, гөнаһ чикләрен саклыйбыз икән, Аллаһ кушкан әмерләрне шулай ук төгәл үтәп саклап барабыз икән, Аллаһы Тәгалә безнең ике нәрсәбезне саклый икән. Иң беренче шушы дөньябызны саклый. Сәламәтлегебезне саклый. Аллаһ өчен сакладың икән, гөнаһ кылудан сәламәтлегеңне Аллаһы Тәгалә сәламәтлегеңне саклый төрле чирләрдән, төрле авыртулардан, төрле сәламәтлегеңә зыян китерә торган нәрсәләрдән. Балаларыңны саклый, гаиләңне саклый икән, аларга башка кеше ниндидер зыян китерүдән. Малыңны саклый икән, акчаңны, йортыңны, машинаңны караклардан, бандитлардан, төрле аферистлардан ничек итеп саклый? Фәрештәләрен җибәрә. Бу бәндәм минем ризалыгым өчен минем әмерләрне саклый. Мин кушкан чикләрне Чыкмый, узмый. Саклагыз аның йортын. Төрле пожардан, уттан саклагыз аның машинасын. Саклагыз аның баласын, гаиләсен. Үзен саклагыз шушы вируслардан, чирләрдән. Бу сүзләргә дәлил Рa'д сүрәсенең 11 аятендә Ләху муаккибатун мин бәйни ядәйһи ва мин хальфиһи яхфазуна мин әмрилләһ ди. Адәм баласының ди алдында да артында да ди Аллаһы Тәгаләнең әмерләре белән ди куелган ди фәрештәләр бар ди. Һәм алар ди Аллаһ Аллаһ Тәгалә әмере белән аларны ди саклап торырлар ди. Һәм икенчесе Аллаһы Тәгалә монсы тагын да мөһимрәк динебезне саклый. Әгәр дә без шушы Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен саклыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә безне, динебезне, иманыбызны саклый. Бу тагын да мөһимрәк. Чөнки кайбер кеше дин белән уйнап йөри, шулай бит. Дингә керә, нитә, ну, чиертеп тә ала анда, зина да кылып ала, караклыкка да сузыла. Һәм Алла сакласын, үләм түшегендә ятканда, лә илаһ иллаллаһ әйтә алмыйча, имансыз килеш атеист булып үлеп китә. Булды бит шундый, хәтта галимнәр булды. Зур галимнәр. Әмма инде үлергә берничә ай калгач, динегезгә ышанмыйм дип, атеист булып, көферлек хәлендә Аллаһ хузурына чыга. Бу иң куркынычы. Әгәр дә кеше шушы хакларны саклый икән, әмерләрен саклый икән, гөнаһларыннан тыелып, чикләрен саклый икән, Аллаһ Тәгалә аны динен, иманын саклыячак. Һәм инде Менә тагын да ныгытып хәдис белән тамамларбыз. Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә Ибн Аббаска, әле Ибн Аббас ул вакытта яшь кенә бала булган вакытта Пәйгамбер саллаллаху әйтте. Ихфа я гулам ди, эй олан ди, эй балам ди. Кара балаларга нинди зур мәгънәле сүз әйтте. Ихфазиллаһа яхфазк. Аллаһның чикләрен сакла ди. Ягъни Аллаһның кушкан әмерләрен бозмаска тырыш ди. Һәм Аллаһның чикләрен, ягъни гөнаһларын кылма, чикләрен сакла ди. Сине Аллаһ саклар ди. Аллаһ, шушы галәмнәрнең хуҗасы, бөтен президент, бөтен миллиардер, бөтен байларның хуҗасы, бөтен шушы байларга байлык бирүче, сәламәтлек бирүче, бәхет бирүче, күңел тынычлыгы бирүче Аллаһ саклар ди. Аллаһ саклады икән, беркем дә зыян сала алмый. Һәм озын хәдис инде безнең вакытлар кыскартып кына алырбыз. Һәм нәрсә ди? Иза сәэлтә фәсәлилла. Сорасаң ди, берәр хаҗәтең булса да, иң беренче Аллаһтан сора ди. Фәсәлилла. Хәтта кешеңә берәр мохтаҗлык төшсә дә, менә бер дустыңа, аңа барганчы иң беренче Аллаһтан сора ди. И Раббым, шушы дустым, шушы күршем, шушы абзый, шушы туганым ярдәм итсен ди. Күңеленә салсаң иде миңа ярдәм итүне. Аллаһтан сора ди. Иза стаанта фастаин билла, шулай ярдәм кирәк булса, иң беренче Аллаһтан сора ди. Һәм бел ди, вә'алам ди, әннәл уммата лау иҗтәмә'ат аля ан янфә'ука бишәйн, ләм янфә'ука илля бишәйн кад катабаху Аллаһ ләк ди. Һәм бел ди, бөтен өммәт ди, бөтен кешелек дөньясы сиңа берәр нинди файда китерергә дип җыела икән ди, Бернинди файда да китерә алмас, иллә дә мәгәр Аллаһ язган микъдарда гына сиңа файда китерер ди. Һәм нәрсә ди? Вәләү иҗтәмәу аля ан ядуррука бишәйн ди. Әгәр дә ди өммәт бөтен кешелек дөньясы сиңа берәр нинди зыян китерергә дип җыела икән ди, ләм ядуррука илля бишәйн кад катабаху Аллаһ алейк ди. Алар сиңа бернинди дә зыян китерә алмас ди, иллә дә мәгәр Аллаһ язган микъдарда э, микъдар рәвешендә генә ди, сиңа зыян китерә алыр ди. Чөнки Аллаһ безне хакыйкый саклаучы. Аллаһ бул дип әйтә икән, була. Аллаһ все, бу колыма беркем дә зыян килмәсен, саклагыз дисә, беркем бернинди зыян китерә алмый. Шуңа күрә Аллаһ безне саклыймы, сакламыймы, үзебездән тора шушы Аллаһның әмерләрен саклауда һәм ул тыйган гөнаһ чикләреннән чыкмауда. Шуларны саклыйбыз икән, Аллаһ безне саклар. Акулю каули хаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли занбин фа иннаху гафурur рахим.